ТВ студияһы эшләй, унда бар шулай ук редакторлар, монтажерлар, операторлар, алып барыусылар инде. Балаларга бик һәр сыгарылышта яңа балалар алырга тырышабыз. Алдында нисек тоторга, нисек интервьюлар алырга өйрәнәләр, нисек операторлар нисек төшерергә алымдарын өйрәнәләр, төшерү алымдарын өйрәнәләр. Шуның өчен бер генә, ике генә бала менән эшләмәйбез. Һәр сыгарылышка балалар ялый битер, кем теләй, барыһы ихлас йөрөйдәр, ата-әсәләр кулланалар. Үзебезнең YouTube каналга һалына был репортажлар һәм каналдан да үзебезнең мәктәбебезнең сайтында ла танышырга була. Мин хыялым булырга, врач булырга, шулай булырга. Сөнки минем әсәемнең профессия тоже врач булды. Мин дә әсәм булган килеш. Һин кем булырга хыяллана? Мин хыялым юрист булырга. Нишләп юрист? Сөнки ул мине бик охшап калды. Минеке картатайым элек тоже юрист булган, шуңа ла мин картатайыма охшап юрист булдым. Һин кем булырга хыяллана? Мин хыялым Аскырып әле. Мин хыялым Кызларым икенче ханлы мәктәптә укыйм. Безгә бик охшай ошо мәктәптә укырга. Монда бик көчле укытучылар, яклы, һәйбәт укырга эшнемәләр бар. Һин кем булырга хыяллана? Мин механик булырга хыялланам. Машина Безнең баласак журналы был. Сынатта балаларның тормышы турында, үзебезнең республика турында бик күп мәгълүмат алырга мөмкин. Шуңа уйлайм, безнең ата-әсәләр арасында үзләренең балаларын киләсәген турында, үзебезнең башкорт теле турында уйлаган ата-әсәләр булырдыр. Яздырырбыз.